Сәлемнәр минем җырчы дусларым. Сезнең белән күрешү көннәрен шундый түземсезлек белән көтеп алам. Кайчан җитә инде бу көн дип, кайчан яңа җырны бергәләп өйрәнербез икән дип. Сез дә шундый тойгылар кичерәсездер дип уйлыйм. Шуңа күрә озакка сузмыйк, тапшыруыбызны башлап җибәрик. Яз үзенең килүен көннән-көн күбрәк искәртә. Шәһәр урамнарында инде кар да эреп бетә язды, авылларда ул гадәттә соңрак эри башлый. Әмма әлеге ел фасылы бу вакыйгалар белән генә шикләнми. Безнең әле тагын бер язгы бәйрәмебез бар. 12 апрельдә без космонавтика көнен бәйрәм итәбез. 1961 елның 12 апрелендә Байконур космодромыннан Восток-1 дип исемләнгән космик корабль һавага күтәрелә. Корабль бортындагы кеше беренче космонавт Юрий Гагарин була. Шул көннән бирле 12 апрель бәйрәм көненә әйләнә. Күп менәни бала 60-нчы елларда космонавт булу хыялы белән яшәгән. Яисә хәзер дә шулаймы? Җавап бирегез әле, дусларым. Ә менә сезнең җырларга яратуыгыз турында без бик яхшы беләбез. Әйдәгез әле бергәләп үткән тапшыруның клибын искә төшереп үтик. Юрий Гагарин төп белгечлеге буенча һөнәрче. Әмма соңрак ул Саратов аэроклубында белем ала, аннары авиация училищесын тәмамлый. Космоска беренче тапкыр очарга теләүчеләр бик күп булган. Юрий Гагарин кичкенәдән спорт белән шөгыльләнгән, акыллы, белемле һәм бик сәламәт булганга, галимнәр аны сайлаган. Гагарин һәр вакыт бишле билгеләре алып барган. Шуңа күрә сез, дусларым, әгәр дә биек үрләрне яулыйсыгыз килсә, укуда алдынгылар рәтендә булырга тиешсез. Космонавт Гагаринның яраткан сүзе эшләргә булган, кайберәүләр аның яраткан шөгылен җырлау дип тә әйтә. Кем белгән, бәлки ул нәкъ менә татар җырларын җырлап йөргәндер. Дусларым, сез дә бит көне буена җырлап йөрергә әзер, шулай бит? Ә менә үткән тапшыруның биремен хәтерлисезме икән? Тикшереп карыйк.
Күргәштәләр беләнә, күргәнче сүзем күп була, күргәштәләр беләнә. Тала, тала, талы бөгелеп тора, тала, тала, талы бөгелеп тора. Тагын бер күрәсә килә, үзе көзелеп тора. Тагын бер күрәсә килә, үзе көзелеп тора. Тал тирәкләр үтәр канарак идән читләрендә, тал тирәкләр үтәр канарак идән читләрендә. Алсу алмас суы тамган бөгирәм читләрендә, алсу алмас суы тамган бөгирәм читләрендә. Тала, тала, талы бөгелеп тора, тала, тала, талы бөгелеп тора. Синең өчен ярларыңның үзе көзелеп тора, синең өчен ярларыңның үзе көзелеп тора. Былбыл булсам акчаларда бер тирәк сайрар идем, былбыл булсам акчаларда бер тирәк сайрар идем. Шул тирәктә сине мактап иртәге сайрар идем, шул тирәктә сине мактап иртәге сайрар идем. Талы бөгелеп тора, тала, тала, талы бөгелеп тора. Бер генә минут исеңнән чыгамы диеп сора, бер генә минут исеңнән чыгамы диеп сора, бер генә минут исеңнән чыгамы диеп сора. Әйе, сез дөрес аңладыгыз. Нәкъ менә шул җырны видеога төшереп җибәрүчеләр белән без хәзер таныша башлыйбыз. Бүгенге тематика белән бәйләсәк, әгәр телевидение ул зур ачык галәм икән, без сезне шул галәмгә чыгарачакбыз. 3, 2, 1, старт! Беренче катнашучы. Икенче катнашучы. Üçüncü katnaşışı.
Әгәр дә космонавтика көнендә минем туган көнем яки башка бәйрәмем булса, мин бүләккә космонавтлар ризыкларын аласым килә. Шул чөбиклардагы ашның, буткаларның тәмен беләсем килә. Ничек анда ул бәрәңге, кишерләрнең тутырганнарын да белсәм, шәп булыр иде. Менә ичмасам бүләк. Бүләк дигәннән сезнең видеолардан ясалган клип сезгә дә, безгә дә зур бүләк булыр дип уйлыйм. Запуск. Безнеңчә бик әйбәт бүләк килеп чыкты. Телевизион дулкыннарны галәмгә китәделәр. Инде беренче җибәрелгән дулкыннар ничә чакрымнар үткәндер. Кем белгән, бәлки без белмәгән планеталарда нәкъ менә ул сигналларны кабул итәләрдер. Ләкин без алар өчен түгел, сезнең өчен тырышабыз. Әгәр дә сезгә дусларым чит галәмнәргә сәяхәт итәргә туры килсә, сез андагы аборигеннарга безнең җырларны җырлап үтә аласыз. Мәсәлән, менә бу җырны. Сине генә күрәсем килә. Сине генә көттем, сине генә сагынам, сине генә күрәсем килә. Алматаның кар суы, минем йөрәк ярсуы. Алматаның кар суы, минем йөрәк ярсуы.
әлеге биремне үтәгәндә тырыш булыгыз. Инопланетяниннарны түгел, беренче чиратта безне шатландырыгыз. Сезнең видеоларны менә бу адрес буенча көтеп калабыз. Шулай ук хәзерге заман Instagramда яши дип әйтү ялгыш булмас. Безнең анда да аккаунтыбыз бар. Анда да безнең биремнәр чыгып бара. Сезгә югары очышлар теләп, сезнең белән сау булашабыз. Киләсе җырларга кадәр сау булырлар.